قد أفلح المؤمنون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бер вакытны бер кеше чәч тараш янына килеп, парикмахер янына килеп, чәчен кистерә башлады. Һәм шунда сөйләшкәндә инде, әлбәттә, сөйләшкәндә Аллаһ турында сүз китте монда. Һәм шул парикмахер әйтә: "Әгәр дә ди Аллаһ булган булса ди, бу дөньяда ди авырткан кешеләр булмас иде ди. Хәвеф-хәтәрләр булмас иде. Авыр ди сине яраткан затны күз алдына күз алдыңа китерергә. Кайчан ул яратып, менә шуны кешеләргә эшләтергә рөхсәт бирә. Шуңа күрә ди мин Аллаһка ышанмыйм ди. Ярый теге чәчен кистергән кеше әйтә, ну ярый ди, а туса парикмахерлар да юк ди. Нишләп ди? Менә бар ди, менә басып торам ди, син алдыңда басып торам ди. Юк ди, әнә урамга кара, күпме кешеләр сакалларын матурайтып йөрмиләр парикмахерга килеп, чәчләрен кистермиләр. Күрәсезме күпме алар? Димәк, парикмахер юк ди. Аллаһ Субхану ва Тааля Куръани Кәримдә Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим Залика би анна Аллаһ хуал хак ва анна ма ядуна мин дунихил батил ва анна Аллаһ хуал алиюл кабир. Ул чөнки Аллаһ хак, хакыйкый иләһ ди Аллаһ Тәгалә. Анардан башка чакырган бөтенесе дә ялган. Лукман сүрәсе 30 аят. Искә генә төшерәм, хак дигән сүз ул чынбарлыкка туры килгән, анарда шик булмаган һәм берничек тә кире кага алмаслык нәрсә. Моның турында теге атнада сез белән сөйләшкән идек. Ләкин Аллаһ субхану ва тааля беренчедән хак, икенчедән Аллаһының сүзләре дә, кардәшләрем, ул хак. Нәрсә генә турында сүз бармасын. Искә төшерәм. Ни өчен кешеләр ялганлыйлар? Чөнки кеше мохтаҗ. Аллаһ субхану ва тааля исә беркемгә дә, бер нәрсәгә дә беркайчан мохтаҗ түгел. Ул ялганга да шуңа күрә мохтаҗ түгел. Ничек хак шулай әйтергә мөмкинчелеге бар. Шуңа күрә Аллаһ субхану ва тааля Куръани Кәримдә берәр кыйссалар сөйли икән, ул хак, кардәшләрем. Әгәр дә ахирәт турында сөйли икән, ул хак. Нәрсә генә Аллаһ субхану ва тааля әйтмәсен, бөтенесе ул хак. Шуңа күрә безнең асылыбыз Аллаһының сүзләре булырга тиеш. Үзебезнең яисә тормыш биргән кагыйдәләр белән эшләтергә түгел, эшләргә түгел. Аллаһ субхана ва тааля билгеләгән кагыйдәләр белән эшләргә кирәк. Чөнки барыбер, әгәр дә адәм баласы Аллаһ юк дип, үзенчә эшли башласа, яисә Аллаһны танып та үзенчә эшли башласа, барыбер тәҗрибә аша Аллаһ субхана ва тааля хикмәтенә кире кайтачак. Барыбер. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля кагыйдәләр һәм нәтиҗәләр билгеләде. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я юһан насу инна ва'да Аллаһи хак. Фала тагурраннакумул хаятуд дунья ва ла ягурраннакум биллаһил гурур." И кешеләр ди, Аллаһының сүзе хак. Дөнья сезне кызыктырып үзенә каратмасын, һәм шайтан да Аллаһ турында ялганлап сезне үзенә каратмасын. Фатир сүрәсе, 5 аять. Әгәр дә кеше әниячене хөрмәтләми икән, җәзасы бу дөньяда ук башлана. Аллаһ Тәгалә билгеләде. Юк, кеше әйтсә, юк, менә әни-әтине тыңламыйм, алар чөнки не продвинутый теге бит хәзер инде яшьләр әйтәләр. Алар белмиләр тормышны, үземчә яшим диләр, тыңламыйм, үзенчә яшим диләр. Нәтиҗә бәхетсезлек булачак. Нәтиҗә балаларың да шуны сезләй, сине дә шулай хөрмәтләмичә яшәрләр. Кычкырдың икән, сиңа да синең балаң кычкырыр. Әгәр дә кеше иманлы була икән, бу моның нәтиҗәсе тынычлык һәм бәхет. Әгәр дә имансыз булса, моның бәхетсезлек һәм тынычсызлык нәтиҗәсе. Әгәр дә кеше ачу чыккан вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва әйткәнчә эшләмәсә, нәтиҗәсе нәтиҗәсе начар булачак, үкенәчәк. Кирәкми торган сүзләр дә әйтелер, кирәкми торган гамәлләр дә әйтелер. Әдә әллә кайбер очракларда кеше, юк, мин Аллаһ ризалыгы өчен ачуландым, шуңа күрә хәзер мин әйтәм дип әйтә башлый. Ләкин кардәшләрем, Аллаһ ризалыгы өчен дигән ачу, шундый ачу бездә, күңелләребездә һәм йөрәкләребездә булсын өчен, анарга үсәргә кирәк. Чөнки күп очракларда кеше Аллаһ ризалыгы өчен ачуланам ди, ә хакыйкый рәвештә ул факат үзенең ачуы белән эшли. Күп очракларда шулай. Аллаһ субхана ва тааля инде кагыйдәләр билгеләде, нәтиҗәләр билгеләде, билгеләде. Ләкин кеше барыбер кайбер чакларда үземчә эшлим ди, үземә үземчә тырышам, нәтиҗәдә э, ул әлбәттә үкенә, кардәшләрем. Аллаһ субхана ва тааля заиф булган кешенең иманнары турында сөйли. Коръән Кәримдә Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма кана Аллаһу лиюдиа иманакум. Бит Аллаһ сезнең иманыгызны һәлак итүче, аны бозучы булмады. Әл-Бакара сүрәсе 143 аят. Нәрсәгә син намазны калдырдың? Нәрсәгә аракы эчә башладың? Юк, менә миңа авырлык килгән иде. Шундый авырлык Аллаһ Тәгалә бирде, аны мин күтәрә алмадым. Кардәшләрем, Бу кеше үзенә ышанды, Аллаһка ышанмады. Чөнки әгәр дә Аллаһ субхана ва тәгалә ышансак, бу кеше ялганлый. Аллаһ Тәгалә менә бу аятта әйтә: "Ва ма кана Аллаһу лиюдиа иманакум". Бит Аллаһ сезнең иманыгызны һәлак итүче, аны бозучы булмады. Димәк, әгәр дә ихлас күңелдән кеше ишана, ышана икән, нинди генә авырлык килмәсен, димәк, бу авырлыкны ул кеше күтәрә ала, күтәрә ала. Әгәр дә кеше Аллаһ турында начар уйлый икән, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва тазуннуна биллаһи зунуна" һәм сез Аллаһ турында начар уй-фикер йөртә башладыгыз, ди Әл-Әхзаб сүрәсе 10 аят. Без бер кайчан да Аллаһ турында начар уйларга тиеш түгелбез. Әгәр дә берәр авырлык килергә тиеш, тырышабыз ул авырлыкка эләкмәскә. Аллаһыдан да сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә җиңел тормыш бирсен өчен бу дөньяда да, киләчәктә дә, гаиләләрдә дә давыл булмасын, булмавын сорыйбыз. Ләкин әгәр дә килде инде, димәк, кардәшләрем, үзебезгә ышанмыйк. Нәфесебезгә ышанмыйк. Үзебезнең зәгыйфь якларыбызга ышанмыйк. Юк, күтәрә алмыйм, булдыра алмыйм. Юк. Аллаһ Тәгалә күтәрәсең диде. Ла юкаллифуллаһу нәфсән илля вусаха. Аллаһ кешегә ул күтәрә алмый торган нәрсәләр йөкләмәде. Хәтта авырлыклар да карасагыз. Бүгенге көндә безгә пәйгамбәребезләргә хәтлек булган авырлыклар төшмәде безгә. Сахабәләргә төшкән авырлыклар төшмәде. Бүгенге көндә авырлыклар менә үзебезнең хәлебезгә карап Аллаһ Тәгалә бирә. Шуңа күрә әгәр дә килде икән, үзе Аллаһыбыз бер дә кайгырма, үзеңә ышанма. Тормышка ышанма. Әнә теге бит булдыра алмады, авырлыкны үтә алмады, аракы эчә башлады, ул аның проблемасы. Ярдәм итерсең бәлки киләчәктә. Кешеләргә карама, Аллаһка ышан. Аллаһ Тәгалә үзе аласын дидеме? Димәк, үзе аласын. Аллаһ Тәгалә син күтәрә алмый торган авырлык бирмим дип әйттеме? Ышан Аллаһка. Аллаһка ышан. Хәтта Абу Бакр каралас, карас, Абу Бакр радиллаһу анһу аның янына Абу Җәһел Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи Миграҗ турында ишетеп, аның янына килгәч, кара ди, нәрсә синең Расулың әйтә. Бер секундка да шикләнмәде. Бер секундка да шикләнмәде. Мин ди, аның янына көн саен Җәбраил алейһиссалам килүенә ышанам. Ә менә бер тапкыр пәйгамбер анда менеп төшүенә ышанмыймы ни ди? Бер секундка да, кардәшләрем, шикләнмәде. Шуңа күрә әгәр дә без хакны танысак, әгәр дә без кагыйдәләр белән, кагыйдә белән шулар кагыйдәләр белән яшәсәк, тыныч яшибез. Әгәр дә танымасак, кагыйдәләр белән яшәмәсәк, тынычсызлыкта булабыз, кардәшләрем. Чөнки бу дөньяда то тегеләй, то болай. Фәнгә дә карасаң. Бүген болай, тегеләй, иртәгә, иртәгә тегеләй. Элек вакытта аракыны балаларга күрсәтергә ярамыйдыр. Бүгенге көндә кайбер гаиләләрдә балаларга без бит теге прогрессивный диләр, балаларга яшьтән үк пиво эчертә башлыйлар. Элек вакытта тәмәке тарту начар дип санала ди. Бүгенге көндә тәмәке тарту бу деловой имештер йөри. Элек вакытта наркотиклар күренми дә инде. Ә бүгенге көндә инде наркотик белән кем шөгыльләнә, имештер, крутой дип үз ара йөриләр яшьләребез. Әйләндерә менә шулай, кардәшләрем. Бүген болай, иртәгә тегеләй. Кешенең асылы булмаса, менә шулай тынычсызлыкта ул яши инде даимән. Гел. Хәтта менә карагыз, иртәнге намаз дип әйтәбез. Иртәнге намаз, тәһәҗҗүд намаз. Бит Аллаһ Тәгалә аларны безгә билгеләде вакытында укырга. Иртәнге намаз фарыз әлбәттә, тәһәҗҗүд намаз сөннәт булсын. Ләкин әгәр дә торсаң яхшы була инде. Хәзер монда әйтә башлар, кара әле, менә иртәнге намазга тору ул сәламәтлеккә заифлек. Тәһәҗҗүд намазга торсаң, син бит ирәгең авырта, тора алмыйсың, болай тегеләй. Аллаһ Тәгалә бер кайчан да безгә зарар китерә торган нәрсә эшләргә кушмый. Шуңа күрә фән бүген болай, иртәгә тегеләй. Мисал өчен китерәм, хәтта менә шул, әйтик, тәһәҗҗүд намаз булсынмы, иртәнге намаз булсынмы, медицина ягыннан, табибчылык ягыннан тәһәҗҗүд намаз ул инфаркта миокарда, баш мие инфаркты өчен профилактика булып тора. Тәһәҗүд намазның дәрәҗәсе кешенең менә шул, әйтик, яшенә карап үсә. Ни дәрәҗәдә кеше яше, яше күбрәк, олырак, шул дәрәҗәдә тәһәҗүд намазы да, кардәшләрем, анарга ваҗиб ягыннан, сәламәтлек ягыннан ваҗиб булып тора. Чөнки ул, әлбәттә, актуаль шул авырулар, инвалидлык, көтелмәгән үлем һәм башка авырлык килмәс өчен. Ләкин без монарга да карамыйбыз. Чөнки бүген табибчылык болай әйтте, иртәгә тегеләй әйтте. Безнең асылыбыз бар инде. Аллаһ субхану ва тааля әйтте. Әйткәч, димәк, без анарга ышанабыз. Ярый, әгәр дә фән әйтте, бу яхшы, бу яхшы булды дип, Аллаһга шөкер, кабул итәбез. Аллаһга шөкер. Ләкин безнең асылыбыз Аллаһ. Без Аллаһ субхана ва тааля ышанабыз. Һәм Аллаһ Тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Афамай ямши мукиббан аля ваҗһихи аһда, амма ямши савиян аля сиратын мустаким". Кем дөрес юл белән бара? Башын өеп адашып йөрүчеме? Яисә тураеп туры юлдан баручымы? Аль-Мульк сүрәсе 22 аят. Караңгылыкта йөрүчеме? Белми кая э, ишек, кая тәрәзә. Белми кая ялган, белми кая э, дөрес. Яисә туры юлны салап, сайлап баручымы, кардәшләрем? Шуңа күрә онытмаска кирәк, безнең асылыбыз Аллаһ. Һәм бу бөек дәрәҗә. Әгәр дә Аллаһ әйтте, галимнәр раслап бирделәр икән, әгәр дә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтте, галимнәр раслап бирделәр икән, кабул итәбез. Бу безнең өчен беренче булып тора. Һәм менә шул теге парикмахерга кире кайтканда, теге әйтә бит инде, әнә чәч тарамаган кешеләр бар ич инде. Димәк, парикмахер юк. Дәвам итә. Тегесе әйтә, ну ничек инде бит алар минем яныма килмиләр. Әгәр дә килсәләр, чәчен дә тарар идем ди. Кисерим дә ди. Шул вакытта теге кеше җавап бирә. Шунда менә эш ди. Менә шунда эш ди. Аллаһ бар. Ләкин кешеләр аны эзләмиләр, аның янына килмиләр, ул кушкан кагыйдәләр белән яшәмиләр. Шуңа күрә дөньяда күп золымлык, гаделсезлек. Менә ни өчен. Һәм бер салих кеше матур сүзләр әйтә. Безнең аңыбызда истә калыр дип уйлыйм. Мин үземә караганда ди, Аллаһ сүзенә күбрәк ышанам. Күбрәк ышанам ди. Үземнең күзләремә караганда Аллаһка күбрәк ышанам ди. Чөнки минем күзләрем хаталанырга мөмкин, ләкин Аллаһ бер кайчан да хаталанмый. Кардәшләрем, әгәр дә Аллаһ сүзенә таянсак, асылыбыз була. Әгәр дә аның сүзенә таянмасак, каян асыл табылсын ди. Субханaka Аллахумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаху самиуд дуа. Ла илаһа иллаллахул азимул халим.